Мәскәүдә татар эшпошмагын әллә ничә җирдә ясыйлар һәм саталар, әмма тел йотарлык тәмлесен таба алганым юк шул әле. Инде менә эшпошмакның нәкъ оясына барып эләктем. Татарская кухня эшпошмак дигән язу ерактан ук күренә. Әгәр дә сез эшпошмакка менә мондый кыяфәт белән килсәгез, әйме, эшпошмак ішенә кергәч, сез менә шундый кыяфәткә әйләнәчәксез. Шуңа күрә әйдәгез махсус шундый начар кәеф белән кирик тә һәм чыкканда карарсыз әле. Мин нинди кәефле булып чыгармын микән? Әйдәгез киттек. Кап-кара баскычлардан бик тә рәхәт бер җиргә килеп эләктем. Күзгә ташланганы дивардагы Татарстан флаглары, фотокарточкалар, баян өстәлдәге матур ашъяулыклар. Татар ашлары дигән китапны күргәч, күз алдымнан балачак йөгереп узды. Бу китапны заманында кулына алмаган татар кешесе бар микән? Текстына бик игътибар итмидем. Миңа кызык иде нәкъ менә шушындый матур рәсемнәрне карарга. Балачагыга нәрсә кирәк иде инде? Әлбәттә матур картинка кирәк. Игътибар иттем, тиражына күз алдына китерәсезме? Хәзерге мәсәлән татар китапларын мондый тираж белән күз алдына китереп булмый. Чыккан булган заманында 240 мең тираж белән. Ышанмасагыз күрсәтәм. Менә монда язылган тираж 140 мең. Языгыз әле, кайсыларыгызда мондый китаплар сакланган? Меню хәтәр зур, нәрсә генә юк. Эшпошмакның гына да 3 төре тәкъдим ителгән. Сыер, үрдәк һәм ат итеннән бөккәнне 8 төрле итеп ясыйлар. Китерделәр әйрән, башта әйрәнне аласы түгел идем, чөнки кайсыдыр бер кафеда алган идем, анда бик куе иде ул һәм бик тозлы иде. Монда әйттеләр, ул андый түгел һәм бу чын башкорт бия сөте кушып ясалган әйрән дип. Дөрестән дә шундый рәхәт бер тәм бар. Татар ризыкларының авыз итүне үрдәк эшпошмагыннан башлый. Татарлар эшпошмакка кунжут сипмиләр. Бу күрәсең Мәскәүчә ясалган вариант. Һәм менә шушындый, белмим, безнең татарларда күргәнем юк. Менә бу пипканы гадәттә бәлешкә куялар бит инде, әйме? Эше миңа ошый. Коры түгел. Чагыштыру өчен эшпошмакның тагын берсен алып карадым. Сыер ите белән. Татарлар эшпошмакка кунжут сипми дип бәйләнгән идем. Монда ни өчен шулай итүләрен аңлаттылар. Айырыр өчен, ягъни кунжут сибелгәне ул үрдәк ите белән, ә кунжут сибелмәгәне сыер ите белән. Һәм аңлаттылар менә шушы пимпочканың хикмәтен. 10 минут кала ди алырга. Менә шушы пимпочканы алалар. Пимпочкага шурпасы алалар һәм ябалар. Бу бит инде шул кадәр мәшәкатьле эш бер караганда. Әйттеләр, әкрен генә ачарга, чөнки бу бик шулпалы һәм шулпасы ташып чыгарга мөмкин, агып чыгарга. Мичтә әзерлиләр икән. Тәмле. Кайсысы тәмле дип сорасагыз, җавап бирәм. Үрдәкне күзенчә тәмле, сыерны күзенчә тәмле. Ләкин дөрестән дә шулпасы бик күп һәм бу әбиләр пешергәнчә килеп чыга. Мондагы татар ризыкларын кафе хуҗасы Вадим Ларинның әбисе рецептлары буенча әзерлиләр. Вадим белән зур гына интервью яздырдык. Аны берничә көннән аерым чыгарырбыз, яме? Бөгелмә егет ул. Яртылаш урыс, яртылаш татар. Мәскәү татарларын тәмле ризык белән сыйлый. Хәер, татарлар гына дип әйтү дөрес булмас. Башка милләт кешеләре дә еш килә. Без булганда да берәү кафега сугылып, татар кухнясыннан авыз итеп карыйсым килде диде. Кафеда Вадимның ике як әбисенең дә фотолары эленгән. Менә нинди кадер-хөрмәт. Матур итеп эшләнгән татар курчакларын күрәсезме? Аларны Вадимның әнисе үз куллары белән ясаган. Берничә ай элек әйтче дә Мәскәүдә эшпошмак кафесы бар дип фотоларын элгән идем. Берничә кеше сүгеп тә алды. Ник ул татарча ы хәрефе белән язмыйча эшпошмак дип язылган диделәр. Сезнең соравыгызны Вадимга җиткердем. И то, что вот эта буква да, О, ну, была бы понятна только татарам. А у нас, да, само собой, где-то 70-80% наших гостей и клиентов это татары. Татары, башкиры. Вот. Но очень много людей, которые съездили в Татарстан, русские, там, неважно, там, те же евреи и так далее, на экскурсию, например, в Казань съездили, там, посмотрели, погуляли, покушали, приходят. Блин, так вкусно, мы тоже здесь хотим, в Москве. Конечно, это тоже немаловажный большой пласт населения, и, конечно, мы на него тоже ориентируемся. То есть здесь такая... Я не хотел обидеть ни слова «эшпошмак», ни правильное написание, но пришлось, вот, наверное, видоизменить это слово с целью... Ну, мы же тоже не благотворительны, это же тоже бизнес, и он должен выживать. Кафеның бер почмагында торган байлыкка күзем төште. 1975 елда чыккан виниловый проигрыватель бу. Моннан татар җырлары да еш яңгырый. Иң матур, иң шәп җырны куегыз әле дип сорадым Вадимнан. Ул иске бер чемоданны чыгарып, шактый гына актарганнан соң менә нәрсәне куеп җибәрде. Я кайсыгыз танып алды? Кем җырлый?
Gülsüm Süleymanova bu dostlar. Yanadan rizq qaylanıp qaytıq. Мен бит әле тагын ши алдым. Үрдәк ите белән. Тәмле булды. Аннары сарык ите белән казан пылавы чыгардылар. Карагыз итне күпме салганнар. Кисәкләре нинди эре. Миңа кафеның бизәлеше аеруча күңелгә хуш килде. Татарлар бит инде ничек күз алдына китер. Әгәр дә татар икән, башына түбәтәй кигән татар йорты бу бер дә алай түгел. Шундый кызыл кирпечләрдән ясалган инде стенасы. Түшәме әнә поддоннардан. Шушы кафе мисалында чыннан да төшенәсең, татарлар ул теге әби бабай һәм авыл йорты гына түгел, ул чыннан да менә Мәскәүдә мондый урысча әйтмешле достойный шартларда эшләп була. Менә бу карагыз рамкалар бу кулдан ясалган. Менә монда карагыз, монда кофе төшләре. Менә бу ханым шушы кафе хуҗасының әбисе икән. Ихластан күрсәтәсе килә Мәскәүдә татарлар өчен бөтен күңелен биреп эшләүче менә шушындый проектларны. Инде десертка да килеп җиттек. Десертка гүбәдия. Мини губадия дигән менә шушындый зур бер губадия булып чыкты. Аны бит инде мини дип ясалар, гадәттә энә күзе кадәр була. Ә монда чыннан да бик зур. Карыйк әле эшен ничегрәк мигән әйттеләр. Кортны монда үзләре ясыйлар. Эшлеге бик зур. Монда кайвакыт була бит инде камыр ризыкларында камыр бик күп була. Ә монда менә жәлләмичә эшлегендә салганнар. Әйдәгез шулай кабып карыйбыз. Эше шулай ук тәмле. Рәхәтләнеп ашарлык. Татар ризыклары белән сыйлый да сөендерә дә торган урын бар Мәскәүдә. Бар нәрсәне күңел җылысын биреп эшлиләр. Тамаклар туйды, тук булды менә. Ишпишмак белән саубуллашабыз. Бик рәхәт булды. Кешеләре дә бик рәхәт, ризыклары да бик тәмле. Мәскәүдә ишпишмактан кала башка төрле менә шундый милли ризыклар сатыла торган кафе, рестораннар барлыгын әле менә бүген генә белдем. Әгәр дә аларны да күрсәтергә кирәк дисәгез, комментариядә языгыз.